Бүгінгі жәй иртәсе Курмаевка авылында туып үскән. Хәзерге вакытта Зур Ширкли авылында гомер кичерүче хөрмәтле якташыбыз Ульбекова Сания Сулейман кызын алтын тисенә күмде. Чөнки аның 50 яшьлек алтын юбилее җиткән. Онтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны Ульбековлар гаиләсе, Арыслан һәм килендәше Наҗия, Рәшид һәм килендәше Наилә, балалары Рөстәм, Рамил, кан сеңлесе Алиса һәм Назим, балалары Динара, Элчин, канигачы Назира һәм Рәшид, балалары Айса, Муса, Мәрьям гаиләләре белән котлап, иң изге теләкләрен ирештерәләр. Тормышта бит билгеле төрле хәлләр була. Картлар әйтүенчә, савыт-сабада юганда шалдырды диләр. Шулай тормышта тигез генә бер килеш бара алмый. Ләкин гаиләбездә нинди генә авырлыклар барлыкка килмәсен, без килендәшләр арасында бер кайчанда аңлашылмаулык килеп чыкканы юк әле. Бик тату, Аллага шөкер бер гаилә сыман яшибез. Бу алга таба да шулай булса иде. Бер туганнар мөнәсәбәте дә турыдан-туры бездән, безнең ничек аралашудан тора. Шуңа күрә туганлык җебен үзмәскә тырышып, гел хөрмәт белән бер-беребезгә карыйк. Гаиләң гәзит журналларга язарлы күрнәк, барысы да бар шикелле. Шулай шөкер кылып, бергәләп, туры юлдан атлап алга барыйк. Килендәшне көндәш диләр. Бу юк сүзләр, ышанмыйбыз. Без саниясыз, сеңелсез кебек бер көн тора алмыйбыз. Пешерелгән бәлешләргә чакырып ала кунакка, сагындыра шат йөзләре әгәр китсә кызакка. Олы юлның тузаннары туссын искән җилләрдән, ә син рәхәт сизеп яшә алдагысы көннәрдән. Шуңа кабул ит бәйрәмдә иң җылы котлау сүзе. Бул шундый ук сабыр, тыйнак, авырлыкларга түзем. Яраткан киленебез, җиңгәбез, сине юбилеең белән котлыйбыз. Аллаһы Тәгалә сиңа иман байлыгы, күңел тынычлыгы, бәрәкәтле тормыш, саулык, сәламәтлек, хәләл ризыклар, куанычлар, уңышлар, ике дөньяның рәхәтен насыйп итсен. Һәр бер көнгә сөенеп, бер-берегезнең кадерен белеп, ярдәмләшеп яшәргә язсын. Тормышыңның иң ямьле чагы 50 яшь ул аз әле. Алда әле күпме шатлык, күпме бәхет, наз әле. Гомереңнең бу мизгеле туктап бер җырлап алу, үткәннәргә шөкер итеп, киләчәккә юл салу. Котлы булсын олы туган көнең, зур шатлыклар каршы алсыннар. Әгәр булган булса борчуларың, үткән тормышыңда калсыннар. Хөрмәтле Сания Сулеймановна, матур гомер бәйрәмегез котлауларына ихлас күңелдән без дә кушылабыз. Бүләккә җыр юллыйбыз.
шатлыкларга күмелеп яшәсин. Алдагы